Сәлем дуслар, Татарстанның төп җиде яңалыгын сөйләр вакыт. Әле кичә генә шәһәр һәм республика көнен зурлап бәйрәм иттек. Быел 1 сентябрьдә балалар бәйрәмсез кала диләр. Соң 1 сентябрь укучылар өчен бер кайчан да бәйрәм түгел иде. Үзем күрәм, акылым ташып тора иде, лучше яңалыклар укыйк әле. Шәршәмбе көнне Татарстан Республикасының Актаныш районы Әнәк авылында Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевка бронзадан кыйлган бюст ачу тантанасы узды. Чарада Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясенең Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкил урынбасары Игорь Паншин һәм Минтимер Шәрипович үзе катнашты. Россия Федерациясе президенты буйрыгы белән герой яисә хезмәт герое исеменә лаек булган кешеләргә туган якларында бронзадан бюст урнаштырыла. Безнең республикабызның беренче президенты хезмәт герое дигән мактаулы исемгә беренчеләрдән булып лаек булган шәхес. Һәйкәлне ачканнан соң Минтимер Шәрипович туган ягын йөреп, җирле халык белән аралашып, алар белән бергә җырлар да башкарды. Шәймиев бу дәрәҗәле бүләккә республикабыз үсеше өчен керткән казанышлары өчен лаек булды. Җомга көнне Казанда Мустай Кәримгә башкорт әдәбияты классигына һәйкәл ачтылар. Шагыйрь, драматург, публицист, бөек Ватан сугышы катнашучысы, җәмәгать эшлеклесе буларның барысы да Мустай Кәрим турында. Аның әсәрләре Россия һәм дөньяның уннарча телләренә тәрҗемә ителгән. Һәйкәл Казанда Дәүри урамы белән Оренбург тракты кисешендәге скверда куелды. Скульптор Россия Федерациясенең рәссамнар берлеге рәисе, Россиянең халык рәссамы Андрей Ковальчук. Һәйкәлне ачуда шагыйрьнең оныгы президент Миңнеханов һәм Башкортстан җитәкчесе Хабиров та бар иде. Узган атнада җырчы Гүзәл Уразова кабат бәби көтүләре турында хәбәр итте. Уразова 4нче баласын көтә. Тагын композитор Марат Мухинның тормыш иптәше дә тиздән гаиләләренең тулыланып китәчәге турында хәбәр итте. Бәхетле әти-әниләрне әлеге шатлыклары белән котлыйбыз. Барда яхшы гына үтсен дигән матур теләкләребезне җиткерәбез. Эстрададагы тын алу вакыты ничектер бэби-бумга китерде, шулай бит. Алга таба да әлеге башка гаиләләрдән бәби алып кайтырга әзерләнүләр турында хәбәр ишетербез бәлки. Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итүенчә, маска режимы әле озак вакыт сакланачак. Чөнки хәзер сезонлы рәвештә салкын тидереп, ОРВИ һәм грипп белән авыру вакыты җитә. Аның сүзләренә караганда, әле тагын ярты ел чамасы март ахырына тикле маскаларда йөрергә туры киләчәк. Әмма сез борчылмагыз, Азия халкы әнә ярты гомерләре буе маскадан йөри һәм бик бәхетлеләр. Ирен буярга кирәкми, иннектә, косметикада экономия. Малайларга исә сакал, мыек тигезләп торасы юк. Монда Татарстан туристлары гына. 30 августта шәһәр көнендә Казанда тантаналы рәвештә яңа объектлар ачтылар. Араларында Тимер юлчылар мәдәният йорты һәм Юдинада яшьләр үзәге. Зур Казан боҗрасының яңа участогы, Кабан күленең яңа яр буе, Ишегалды территорияләре, Татарстан милли китапханәсенең яңа бинасы бар. Бу объектлар арасында бигрәк тә Казан боҗрасының яңа участогы көтеп алынды. Хәзер Борисковага тиз генә бөкеләрдә утырмыйча да барып җитеп була. Хәзер инде Борисковага барырга сәбәп табарга кирәк. Җәй бетте, җылыларны салкыннар алыштырыр, шатлыклы елмаюлар, матур җылы кичләр дә җәй белән бергә китә. Әмма без Роберт белән артык борчылмыйбыз. Шул ук вакытта бигрәк тә борчылучыларны беләбез. Иртәгә 1 сентябрь, иртәгә мәктәп линейкалары булмаячак, кыңгыраулар чыңламаячак. Аларны ни сәбәпле үткәрмәүләре билгеле бит инде. Укучылар белем алачак кагыйдәләрне дә исегезгә төшерик. Һәр сыйныфның үз бүлмәсе булачак. Коридорлар буйлап уйнап көлү йөрү юк. Өлкән класслардан кала әлбәттә. Үзегез аңлыйсыздар инде, физика белән химия кабинетларына йөрергә туры киләчәк, чөнки ибани таякчыгын бүлмәдән бүлмәгә ташу эш түгел инде. Кыскасы, әнә белән кыю казу эшенә керешә аласыз укучылар. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Гимназиям, тормыш юлбашым. Гимназиям. Роберт, син бу җырыңны иртәгә мәктәптә линейкада башкарырсың, яме? Соң линейкалар булмый дидең бит син. Соң син дә бит җырчы түгел. Сау булыгыз, дуслар.